Оқытушы боларак мен сізге әтемнің гармонын көрсетірім. Ол венский гармон, итальян гармон. Әтем 4-ші классларда оқығанда, мен 3-ші классларда оқығанда бізге кіріп жыр дәрістері береді. Мен музыка факультетінде оқығанда шақ қаттым, аның нәқ бізні үйреткен кебек итеп дәрісіне бергеніне. Біріншіден ол башта композитор турында Сәрик Сайдашевны бик яратадыр, аны турында сөйләр иде. Ондан соң итальян гармонда уйнап күрсәтер. Ондан соң җырлап күрсәтер иде. Әгәр дә инде берәр яңарак әйбер булса, мин чөнки 2-нче класста укыйдыр, мине дәрестән чакырып, "Улым, ничек әле, килеп күрсәт әле" дип, шуннан мин киләгәнне атып алып, инде дәрес бирергә кереп китә торган. Менә шушы әйберләр бөтенесе Акырынап, алар инде минем яшәү рәвешемдә, Айдар Файзы Рахманов булып өлгерүемдә, минем музыкант булып өлгерүемдә, минем 27 ел опера һәм балет театрында җырлавымда да, анда да әтиемнең әйткән сүзе хәтеремдә. Бу 1969 елны опера балет театры янында үтеп барганда, Гысман Жизни, мин әтием Гысман Жизнигә нитте дә әтием, менә безнең Айдар шушында җырлар әле. 69 елны нинди күрәзәчелек булган. Мин ул театрга 1981 елны опера җырчысы итеп чакырылып алдым. Һәм 27 елда хезмәт иттем. Бүгенге көндә дә мин үземне халкымның яратып, аның яшәү рәвешен яратып, аның телен яратып, аның моңын яратып, әлегә кадәр хезмәт итәм. Һәм мин моның белән бик бәхетле. Менә бу беренче гармонга тукталып китәсем килә. Бу гармонны миңа әтием мин укырга 1-нче класска кергәч, бу 1961 ел инде, миңа ул вакытта 7 яшь. Менә мин теге зур гармонны тартып карыйм да, кичә алмыйм, уйнап булмый. Шуннан соң бу алып төште, бер акча алган көне, ул инде безнең һәр айның 20-се була торган иде, арчага менеп, шунда инде алып төште гармонны. Аны сөйләде инде, алып уйнап җибәрдем, ярты арча минем яныма җыелды дип. Югыйсә, ул инде шул кибеткә килгән халык булгандыр. Әмма дә ләкин ул минем өчен бик зур истәлек булды. Аны аркама асып, биштәр белән мин менеп китә торган идем. Авыл мәктәбенә балалар белән бәйрәмнәргә әзерләнергә. Менә сезгә дә бер-ике уйнап күрсәтимме? Уйнап күрсәтим әле. Тавышын ишеттерим. 67 елны алынган итальян гармон тавышы бу. Мен шулай кай вакыт алам да, минәтән 5 юраларны шатландырыйм әле. Уйнап алам. Чынлап та күңелгә рәхәт булып китә. Менә бу синданың венский гармон, бу әтиемнең гармоны, Казан дип язган, Казан гармон фабрикасы тарафыннан чыгарылган гармоннар булар. Анда әле менә монда тагын берсе бар, ансы баяны, ансы инде мин студент чакны музыка факультетында укыганда, стройотрядта эшләп, ул минем өчен бик зур әйбер булган инде, баян алып кайткан. Әмма иң кадерлесе миңа менә шушы кичкенә гармон.